Yazabız, yazdıralım, bizni yazdıralım. Selam dostlar. Selam güzel. Яңа атна башлануы белән тәбриклибез сезне дә үзебезне дә. Hayat, bu atnalar da başlanıp gitti. Бигрәк тә барча татарстанлыларны да QR кодларның гамәлдән чыгарылуы белән котлыйбыз. Tebrik ederiz. Barşağızda nihayet. Сәүдә үзәкләренә кергәндә бер туктаусыз менә шушы кешеләрнең QR кодларын эзләп, документларын күрсәтеп, менә шулай иттереп, аларның сумкаларында телефоннарын эзлиләр әле, башта наркотлык QR кодларын эзлиләр. Менә шушы мәхшәрдән орындык булган, Аллага шөкер. Тындыр паспортта таләп итте хәттәйме? Мин гел паспортымда күрсәтеп керәйдем. Паспорт yanımda yürüdür инде, ләкин паспортның күрсәтәсе булмады, Аллага шөкер. Мен аны күрсәтмәсем инде. Менә диерем сезгә. Паспорт, шәп мин паспорт күрсәтергә тиеш кемгә? Әгәр дә инде полиция хезмәткәре булса, күрсәтер, анысы бер хәл. Әйме? Ә мондый гади сакчыга аның бит инде кагыйдәсе шундый дип бит инде. Юк, син паспортыңны гомумән полиция хезмәткәреннән башка бер кемгә дә күрсәтергә тиеш түгелсең. Аңлыйсыңмы? Менә алай икән. Әйе, шулай. Бу синең шәхси документы. Яңа кагыйдә чыгардылар дип күрсәтәймен. Юк, монда беләсең нәрсәсе кызык. Монда хәзер менә кем QR код өчен түләгән, әйме? Акча түләп алган. Всё, обламайтесь. Бер нәрсә дә килеп чыкмады. Бер елга дигән QR кодыгыз 2 ай эчендә юкка чыкты да куйды. Әле тукта, иртәгә берсе көнгә нәрсә буласын берәү дә белми бит әле, Роберт. Әле күптән түгел генә, теге атнада, узган атнада шәйнәргә өлгергән темаларның берсе безнең җырчыбыз татар эстрадасының матур шибәр бер вәкиле Лилия Хайруллина. Кем әйтә алар? Син Олимпиада турында әйтерсең. Олимпиадага без күчербез соңыннан. Менә ир-атларга күрдегезме? Менә никадәр яңалык бар име сөйләрлек. Ә ул иң беренче эш итеп күкрәк яңалык. Күкрәк турында сөйләшәсе килә, Роберт. Юк, алай түгел, күкрәк кагып Олимпиада турында да сөйләрмен әле. Ләкин башта син Лилия Хайруллинаның күкрәк ясату турында хәбәрен турында фикерләшергә. Син моның турында ишеттеңме? Иштем. Мин хәтта укыдым да. Нәрсәләр әйтә аласың син? Менә мәсәлән мин тиз генә әйтеп куйым әле. Лилия моның турында күкрәк кагып әйтте булган, әйе. Бер дә уялмыйча. Беренчедән, кыюлыгы алдында баш ям, Лилия. Бу бик тә кыю. Бигрәк тә безнең татар халкы арасында. Бик кыю адымнарның берсе дип әйтсәм ялгышмасмын. Лилия, молодец. Моны халык белергә тиеш. Һәм аның менә булай пластик хирургия ясатуы инде, әйе, ул бары тик үзенең тышкы кыяфәте турында борчылгандыр дип уйлыйм. Гүзәллеген күрсәтүме? Хатын кызның гүзәллеген тагын да менә зурайту. Соң син генә кулларын кушмай, һаман шушы тирәдә тотам. Күкрәк дигәчтә инде куя тотыйсың мине. Ярый, анысы карала. Син димәк син ясатмыйм дисең инде, ясатмасыйм. Мин ул турыда гомумән уйлаганым юк. Алай түгел. Гүзәл Лилия алып. Туктале. Роберт, миңа әлегә үземдә бар әйбер дә менә канәгатьләндерә дип әйтмәсен. Бар әйберемдә, бар нәрсәдә ошый. Тәнеңнән канәгать. Әлегә шулай. Ә менә алга таба ни булыр, әле күрербез, карарбыз. Барыбер менә бәлки фикер сез хатын кызлар дип инде, бәлки чакта ул мәктәп вакытларында үзенә күрә бер шундый ясалма был имплантация ясаткансыздыр сез, имплантант. Унда булса ваталар дөргәнсез бәлки чакта. Бер кайчанда, бер тапкырдан бер булган. Шакмак, эми күрсәтү. Юк, шулай. Роберт, минем сиңа бары бер генә сорауым бар. Минем күргәнең бар, шакмак. Минем сиңа бары бер генә сорауым бар. Нигә кызлар да йөрдең син? Шакмак дисең. Юк, ул беләсеңме, вата. Кызлар да йөрдең син. Алай түгел. Әгәр дә алар вата тыгып куялар икән андаймы? Ул беләсең, ул теге түгәрәк булып күренми. Ул менә берсе чыгып тора, берсе булай. Карыйсың, бу нинди шакмак имисең? Нәрсәсең бу? Син ишеттеңме соң әле безнең спортчыларыбыз Пекиндагы Олимпиадада гомум медальләр саны буенча 2нче урында бара. Güzel. Беренчедән бу шундый кызыклы мәгълүмат, ләкин син 2нче урын дип арттырып җибәргәнсең. Юй, медальләр саны буенча. Гомум. Гомум медальләр. Алар 33 әйме? 32.
Түгелмени? 33 булырга тиеш. Ярый, без анысына килеп җитәбез. Булай безнекеләр 9-нчы урында ан таблицада. Ансыңына Мин моның белән менә риза түгел икенче урынга менгән. Монда алтын медальләр буенча нитәләр, исәп тоталар. Ансы шулай. Әйе, Гомум медаль зачетта менә Сочи олимпиадасы белән чагыштырсак, без анда гомум медаль зачеты буенча без беренче урында идек анда. Анда безнең ялгышмасам 16 медаль, 13 медаль. 13 алтын медаль. 13 алтын медаль. Соңыннан 2018 елга күчсәк, Кореяда безнең анда ни бар? 2 генә медаль, 2 алтын медаль. Инглизсә ничек? Беренче урыннан әйме? Шундук әле 9-нчы урынга тәгәрәдек без анда. Медальләр, алтын медальләр саны буенча. белән шулай аңлатыла икән. Һәм инде менә соңгысы менә 22-нче елдагысы, Кытайдагысы алтын медаль. 6 алтын медаль һәм без 9-нчы урында. Медальләр саны буенча без 2-нче урында. Мин моны аңлатамын, ничегрәк шул. Бәлкем аңлатып буладыр, допинг скандаллар беләндер инде ул. 2014 елда без бик тә куатлы допинг скандалга эләктек, сен аны хәтерлисеңдер. Ул инде 2018 елга кадәр дәвам итте. Безнең соңыннан шулай ук әлемсез чыгыш ясарга ниттеләр инде, тәкъдим иттеләр һәм инде гимныбызны алыштырдылар Чайковскийга. Әйме, шулай бит инде. Шул скандал менә 2022 елга кадәр дәвам итте. Һәм менә шул скандал аркасында безнең иң өметле спортчыбыз Камилә Вәлиева да 4-нче урынга гына калды дигән фикер әйтәләр, белгечләр. Сындырдылар. Роберт, мин беләсеңме, мин менә ул кыска программаны да, ирекле программаны да махсус аның өчен вакыт тауып, башыннан ахырына кадәр карадым. Бүтән спортчылар чыгышларын да карадым. Беләсеңме, менә мин тагын ниндирәк фикер туды миндә. Ул безнең Россия спортчылары арасында да иң соңгысы булып чыгыш ясады. Беренче ике кыз Менә дигән чыгыш күрсәтте. Менә дигән программа. Алар үзенең көчен күрсәтеп, барча дөньяны шаккаттырды. Менә алар чыгышыннан соң һәм бигрәк тә менә бу допинг скандалдан соң, әйме, бәхәстән соң Камиләгә икеләте авыр булгандыр дип уйлыйм. Шулай. Чөнки ул алар бер командадан булсалар да кызлар белән, әйме, ләкин бер командадагы кызлар күпкә бик көчле чыгыш ясадылар. Һәм менә ул алар өчен бер яктан сөенсә дә, икенче яктан ул курка бозга чыккандыр. Һәм аның менә Этери Тутберидзе, аның тренеры, шунда ук әйтте бит аңа: "Син ни өчен бер егылудан соң программаң өчен күрәшмәдең?" дип. Һәм менә бу чыгышлардан соң кызларның йылы тренерлары белән сөйләшүе, бүтән бозга чыкмыйм дип бәхәсләшүе күңелгә бигрәк тә ничектер авыр. Шулай син күрдеңме аларны? Ой, мин күзәттем аларны. Мин кат карадым ул видеоларны. Хәзер башкачарак карыйм олимпиадага ничектер. Хәзер мин караганда спортчылар минем белән бер яшьтә иде. Бәлки өлкәнрәк иде, әйме? Хәзер мин башкачарак карыйм. Хәзер алар бөтенесе дә менә балалар кебегрәк. Һәм мин менә аларның балалар психикасын жәллим мин анда. Спорт ул бит ул шундый куркыныч әйбер бит. Менә хәзерге заманча спорт ул бик тә куркыныч әйберләрнең берсе. Һәм инде безнең Большуновның да ничек шап иттереп. Бу әлеге олимпиаданың Россия җыелмасында каһарманы ни дисәгез дә Большунов. Ул алтын медаль арасыннан 3-не китерде бит ул, әйме? Нәкъ менә Большуновны бер ара хәтта олимпиадага җибәрмибез дип торганнар. Җибәрмибез. Аның өчен тавыш шулай ничек тиге. Бирмибез инде. Каршы торганнар, каршы килгәннәр. Артистлар өчен тавыш бирергә тырышып караганнар, әйме? Каршы килгәннәр. Шундыйрак әйберләр булды. Менә Большунов һәм инде олимпиада ябылышында ул безнең әлемебезне, байрагыбызны алып барды. Ул аңа лаек. Демәк, чираттагы вакыйга турында фикер алышмыйча һич кенә дә булдыра алмыйбыз. Ул Луганск белән Донецктагы хәлләр, син моны инде ишеткәнсеңдер, шулай бит? Әйтмәде. Һәм андагы халыкны эвакуацияләү бара бит инде. Безнең Ростов өлкәсенә бер төркем шул халыкны китергәннәр инде. Россиянең көньягына инде. Хәтта Татарстанда да аларны кабул итәргә әзер икән дигән хәбәр ишеттем. 21 гасырда шушындый менә гаугалы кирәкмәгән вакыйгалар сугыш белән бәйле дип әйтү инде. Бу инде нәрсәнең кыргыйлык
Шунлап та шул. мәгънәсезлек һәм бу бераз гына Орта гасыр ниләрен хәтерләтә инде, мәсәлән, алымнарын. Шулай бит инде. Шулай. Аларның яраткан, үзләренең торган җирләре, яраткан йортларын үз куллары белән бикләп чыгып китеп, Әйе. берәүнең дә шит җиргә барып торасы килми. Билми бер дә. Ләкин Менә бу галәмәт мәҗбүрлиләр. Ничек кайчан тәмамланыр икән? Мин без анда гомумән мин әйтә алмыйм моны турында. Беләсеңме? Мин үзем аполитичный кеше. Бу шундый мәгънәсезлек. Уф, бу әйтеп бетергесез. Әйтеп бетергесез мәгънәсезлек. Ярамый бит инде алай. 21 гасырда сугыш дип торын дисен, әйме? Халыкны шулай куркытып йөри инде. Безнең хоккейчылар көмешкә калдылар бит, Тәки көмешкә калдылар. Инде ничәнче олимпиадада без финнарны җиңә алмыйбыз. Финнар безнең өчен ул нәрсә дигән? Табу түгел, табу. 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 Юк, финнар безнең өчен ул Җиңә алмаслык бер бәла дисеңме? әйе, шундый бер бәндәләр. Җиңә алмаслык, юк, җиңә алабыздыр без аларны. Без бит әле 1-0 җиңеп барадыр. Соңыннан алар безне 2-1 исәбенә җиңеп куйдылар да, аттылар да. Мин карамадым да. Алтынны алып тойдылар. Юк, кере. Шулай сөйләшәләр бит инде. Россия поккәре. Ну, нәрсә дип әйтим инде? Тырышырга кирәк. Монда безнең хоккейчылар, яшь хоккейчылар, ассызыклап куя мин шулай ничек күрсәттеләр үзләренә. Ничек күрсәтелә? Шәп күрсәттеләр, әлбәттә, финалга кадәр барып җиттеләр бит. Финалга кадәр. Өметле дисең инде бу спортчыларны. Өметле спортчылар. Безнең тәҗрибәле уенчылар кайда? НХЛда калды, җибәрмәделәр аларны. Монда менә яшьләрне җыелышып, шундый менә уен күрсәттеләр. Финалга кадәр барып җиттеләр. Монысы мөһим. Роберт, һәм узган атнаның безнең татар мәдәнияте өчен аеруча да мөһим вакыйгаларның берсе, ул Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры өчен яңа бина проектын расладылар. Җиңүчесе билгеле. Моны безнең Мәскәү архитекторлары җитәкләгән консорциум отто инде, әйме, бу проектның төзелешен. Японнармы? Алар японнар белән берлектә. Әйе, син гомумән карадыңмы Инстаграмда? Мин карадым һәм текст трансляциясын укыдым. Укыдың, әйме? Әйе, укыдым. Валлаһи, укыдым. 8 финалист арасыннан бер җиңүчене билгеләрләр. 8 ми алар? Юк, финалистлар барлыгы 8 иде. Мин дөресен генә әйткәндә башка консорциум җиңер дип уйлаган идем. Кайсын, 4-нчесеме? Юк, 5-нче иде алар. Миңа менә аларның проекты бик охшаган иде, чынлап та менә. Шул кадәр яраткан идем, әйме? Аларның ул проекты безнең милли бизәкләр стилендә ясалган иде. Шул кадәр матур, шундый матур бизәкле яфрак стилендә иде ул аларның. Ләкин ни өчендер менә шушындый ни өчендер түгел инде, әйме? Аны тавышлар саны буенча, әйе, менә шушы проект җиңүче булды. Мин менә шушы финалистларның арасыннан җиңүчене ачыклар алдыннан Галиәскәр Камал театрының директоры Илфир Илшатович Якупов белән әңгәмә корган идек. Әйе, бер сөйләшеп алдыгыз. Ул турыда безнең тапшыру да чыкты. Кызыклы булган, кызыксынсагыз, аны безнең Инстаграмда табып карый аласыз. Менә ул шундый бер бик кызыклы фикер әйтте. Димәк, проект ясаучыларга бирелгән төп кагыйдәләрнең берсе ул бинада ниндидер милли төсмерләр булырга тиеш иде, әйме? Менә Илфир Илшатович менә шундый бер кызыклы фикер әйтте. Бинада миллилекне ниндидер орнаментлар түгел, шунда килгән халык тудыра диде. Ягъни без үзебезнең репертуарыбызны күрсәтәбез, без спектакльләр куябыз, әйме, халыкка ошасын дип тырышабыз ди. Менә халыкның аларны кабул итүе, яратуы һәм яратып шул бинага килүе менә шушы милли рухны булдырга да инде. Безне яратып караучы дусларыбыз. Туктай, давай, син кешечә әйт, әйме? Зинһар, син кешечә әйт, мин үрдәкчә әйтермен. Ни өчен? Давай, кирәк. Бәлкем безне хайваннарны карыйдыр. Әйдә, сөйлә. Әйтәм җибәрмәс. Давай. Әзгенә җитеп, Әйдә. Безне яратып караучы дусларыбыз. Шушының белән безнең тапшыруыбыз тәмам.
Кызыклы вакыйгаларга карата үз фикерләребезне белдердек бугай.